Татарстан президенті Рүстем Минниханов парламентарийлар узган атнада Республика ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының йомаклау коллегиясе утырышында катнашты. Казан Экспо коллегиясенә кадәр Россия агросәнәгать казанышларының 4нче махсус күргәзмәсе дә ачылды. Парламент хәбәрләре турында тулырак минем коллегам Алия Галиуллина сөйләр. Россияның 33 төбәгеннән 200-дән артык компания үз технологияларын, техникасын, продуктларын һәм әлбәттә инде яңалыкларын күрсәтте. Күргәзмә павильоннарында комбайннар, чәчү комплекслары, теләсә кайсы басуга керергә сәләтле заманча сиптергечләр, ашлама, орлыклар, фермер продукциясе тәкъдим ителде. Фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар узган ел 11 миллиард сумлык продукция җитештергән. Аерым блокта фән һәм мәгариф казанышлары күрсәтелде. Цифрлаштыру елында аграр университет үзенең уникаль агробиотехно паркын тәкъдим итте. Шунда ук югары уку йорты белән зур авыл хуҗалыгы компаниясе арасында студентларның практика узуы турында килешүгә кул куелды. Күргәзмәне Рүстем Минниханов һәм Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Оксана Лут карап чыктылар. Коллегия утырышында агросәнәгать өлкәсендә эшләүче Дәүләт Советы депутатлары да актив катнашты. Профильле комитет җитәкчесе Азат Хамаев фикеренчә, авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү буенча лидерлык позицияләрендә калу, технологиялардан калышмас өчен мондый күргәзмәләр бик файдалы. Вот эти выставки, которые сегодня позволяют нашим сельчанам видеть воочию на практике вот эти новые типы механизмов, оборудования, удобрения и другие виды семена, которые сегодня используются в Татарстане, в Российской Федерации. Это даст, наверное, на дальнейшее развитие сельского хозяйства большой плюс. Узган елгы гаять коры табигый шартларга карамастан, авыл хуҗалыгында җитештерүдә тотрыклылык сакланып калды. Быел да тармакны зур сынаулар көтә. Ашлама, ягулык, майлау материалларына бәяләр күтәрелде. Аграрийларга көчләрне бергә туплау мөһим. Тагын бер проблема – авыл халкының хезмәт хакы дәрәҗәсе түбән. Республика буенча уртача күрсәткечтән 40%-ка кимрәк булган районнар да бар. Президент авыл эшчәннәренә хезмәтләре өчен рәхмәтен җиткерде. Если ты получаешь 20-25 тысяч рублей в месяц, работая каждый день там, на селе, работа не очень легкая, мы должны понимать, что вопрос зарплаты – это закрепление кадров, это качество специалистов. Шулай ук Рүстем Минниханов авыл хуҗалыгында иминиятләштерү буенча бурычлар куйды. Әлегә җирләрнең 8% гына иминиятләштерелгән. Бу бик аз. Җиргә ашлама кертүне дә нәтиҗәле итү зарур. Фермерларга ярдәм итүдә игътибар үзәгендә. Президент фикеренчә, биредә Татарстан кулланучылар берлегенә зур эш йөкләнергә тиеш. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин узган атнада Россия делегация составында Душанбе шәһәрендә булды. Анда Таджикстан төбәк-ара хезмәттәшлек мөмкинлеге дигән парламентара форум узды. Экономика достигла 19,5 миллионов долларов Соединенных Штатов Америки за 2021 год. Мы торгуем, покупаем, но я думаю, это минимальные цифры, над которой предстоит вот сегодня-завтра договориться здесь. И проявляет интерес таджикская сторона к нефтехимии, к автомобилестроению, шины просят для автомобилей больших грузов и много другого интересного. Так же, как и мы, заинтересованы в приобретении продуктов чистых, продукции сельскохозяйственного сектора и многое другое. Встречи с руководителями братского Таджикистана на высшем уровне позволяют рассчитывать на дальнейшее углубление нашего взаимовыгодного сотрудничества. Парламентарийлар муниципаль совет сессиясында катнашты. Зур концерт залында ватанны саклаучылар көне уңайыннан тантана узды. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.